Ну, Шарапҗан, алдыңмы инде миңа сапожки? Тоттырдылар, каулап тотып, тагын берне бирделәр әле. Шапашки да, шапашки, монысы тагын пиявка кебек барыр монда. Мәйтәм, иртә белән тертелә-тертелә теге автобуска кереп утырдым. Шыгрым тулы автобус, суларга һава юк. Хоть берәрсе берәр нәрсә сорасын. Теге буп-буш торговый центрга керәм дигән идем, QR-код сорап, артыма тиеп чыгардылар. Нәрсә сорап? Куа торган код инде теге. Ни, шул. Ә сумкаңда нәрсә? Кстати, красопетка ты моя, температурная. Сумкада самый фирменный, долговечный, беркайчан да тузминский, почти как нурминский шапашки под названием Итек. Нәрсә миңа карап торасың? Базарга рәхмәт әйт. Анда бернинди код та кирәкми. Безопасно да, экономично да. Соң октябрьдәга итек кияммени? Так, красопетка ты моя. Октябрьдә өйдә утыр, кияр ходың булмагач, карлар яугач киярсең әле, куар кодларың булгач. Нәрсә? Вот шулай, Кыш бабайдан быел шуба сорыйсы түгел, ә куар код сорый торган ел. Ферштейн.